Закир нык тырышты инде, курыктым. Нишләп курыктың, Гыйльмиҗамал? Минем янга килсә, аның сулышы ишая бара иде. Шул була инде мәхәббәт! Чүләркәй! Мәхәббәт сулыш алуга бәйле була димени? Үз башыңа килсә белерсең. Бибинур, синең берәрсен яратканың булдымы? Юк. Әй, булды бугай. Сөйлә әле. Сөйлә. Сөйләсәм ышанмассыз бит. Сөйлә. Менә барда бик матур бер алмачуар бия бар иде. Барган саен аның янына шикәр алып барам. Менә кетер-кетер итеп ашый инде шул шикәрне. Һәрбер килгән саен ул мине көтеп тора иде. Сугыш җитәр алдыннан без солдатларны станцага илттек. Шул вакытта атларны бер җиргә бикләп куйганнар һәм берсенең кешнәгән тавышын ишеттем. Артка борылып карасам, әйме кызлар, киртә башыннан муенын сузган да, миңа атлыгып бер ат кешни. Алмачуар атым иде ул, кызлар. Барып, кочаклап үксеп еладым. Аның да күз яшьләре тәгәрәп китте. Йомшак ирене белән битемнән ышкыды. Эх, кызлар, сугышка китәсен сизгәндер инде ул. Эх, кызганыч. Кесәмдә шикәр булмады. Шикәр бирәсе килә бит инде. Бөтен кешедән юлыйм, тегендә сугылам, монда бәреләм. Юк кына шикәр. Юк. Шулай да, кызлар, эзли торгач, мин таптым теге шикәрне. Йөгереп барып, алмачуар атыма бирим дип барган идем. Вагоннарга төяп киткәннәр. Шул булгандыр инде минем мәхәббәтем. Зәйнәп, син әйтмәгән идең. Председательләрнең төнлә ялгыз хатыннар янына йөргәнен белә идек тә, күргән юк ие әле. Зәйнәпнең кайтуын әйттеләр дә. Хәйретдин абый, әйдә, чишен. Нишләп йөрүең бу, Хәйретдин абый? Э, керәсе җирләрем дә бар иде.